Минем исемем Альбина Ишмурзина. Мин җырчы, композитор, шагыйрә. 2017 елның сентябрь айында Санкт-Петербургта Мирас дип аталган татар яшьләре өчен милли үзәк ачылды. Мин монда җитәкче булып эшлим. Монда безнең татар теле курслары, татарча аралашу клубы, татарча милли җыр һәм бию дәресләре, шулай ук тарихи клуб һәм башка төрле әдәби клублар ачылды. Безнең яшьләр өчен Жан дизайн проекты, татар дизайны белән бәйле проект, шулай ук татар уку, татар әсәрләрен уку проекты, татар яшьләре өчен өстәл уеннары һәм төрле әдәби кичәләр татар җырчылары, язучылары, рәссамнары һәм башка күренекле шәхесләре турында кичәләр үткәрәбез. Килегез, без сезне көтәбез, безнең ишекләр һәр вакытта да ачык. Аеруча татар яшьләрен башка регионнардан, башка илләрдән зарыгып, сагынып көтеп калабыз.